Чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Һәм без зәңгәр экраннар каршына бу минутларда Олы Шуңар авылында яшәүче Асадуллин Рәис Сәмигулла улын дәшеп калабыз һәм әлбәттә инде сезгә булган матур теләкләрне, якыннарыгыздан булган ихлас теләкләрне җиткерербез. Олы Шуңар авылында яшәүче Асадуллин Рәис Сәмигулла улына 65 яшь дип башлана безнең котлау хаты. Әтиебезне гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Кадерле әтиебез, бүген синең юбилеең әти. 65 яшь, Ходай бүләге. Син салучы шушы йорт нигезен әни өчен тормыш терәге. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Бер кайчанда авыр сүз әйтмәдең, киңәшләрең булды үтемле, шуңадыр ул яшибез без әти кызартмыйча синең йөзеңне. Абынганда җайлап аңлатасың, сабыр төбе алтын икәнен. Син тамыры булсаң, без тармагы, җиргә берегеп үскән имәннең. 65 ул ирләр өчен бары картлык чорының якты язлары. Әле алда шаулап торган гомер, оныкларның күңел назлары. Рәхмәт әти сиңа барысы өчен. Тәрбияңә биргән назыңа. Күңел тынычлыгы юлдаш булсын картлыгыңның якты язында. Кадерле әтиебез, сиңа нык сәламәтлек, озын гомер, күңел көрлеге телибез. Киләчәктә дә үз кулларың белән төзегән матур тормышта безгә киңәшче, ярдәмче булып, әниебез Рәхимә белән 38 ел янган гаилә учагын сүндермичә тигезлектә яшәргә язсын. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа. Туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләрне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям өстәп авырмый, кайгы хәсрәт күрми яшәргә язсын. Әниебез белән гомер күзләрегезне гел янәшә атлап, тигезлектә, кадерлеләребез булып, муллыкта, тынычлыкта яшәп үтегез. Балалар игелеге, оныклар куанычы насыйп булсын үзегезгә. Бәйрәмең белән котлап, әниебез Рәхимә, улларың Рәсим белән Рәдис, киленең Айгел, оныгың Айзилә диелде котлау хатында. Олы Шуңар авылында яшәүче хөрмәтле юбиляр Асадуллин Рәис Сәмигулла улын без дә ихластан матур юбилее белән тәбрик итәбез. Хөрмәтле Рәис әфәнде, сезгә иң мөһиме саулык, сәламәтлек телибез. Саулык, сәламәтлек булганда тормышыгыз бар яктында җитеш һәм түгәрәк булыр. Хәерле имин гомерләр насыйп булсын. Ә хәзер инде матур җырны да рәхәтләнеп тыңлагыз. Бәйрәмегездә җырлы бүләк булып яңгырасын. Яздар җәйләр, көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, дияры бер-берсенә. Әлегенә кергән идек, шау-шәшәкле язларга. Şeşekler kayarada eğlendiler almağa. Eligine kırgan idik şu şeşekli yazlarına. Şu şeşekler kayarada eğlendiler almağa. Öldürdüler almalarım, koyula salkın jirge. Tutup alasılar kile, irterek diye. Eligine kırgan idik, şu şeşekli yazlarına. Şu şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Şeşekli yazlarına, şu şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Alfred Gençevetip Alşayski, Tataristan'ın at kızının artisti. Yaş yigitimiz, talantlı yaklaşımız İlfat Çayıkov, Marat Çayıkutdinov, Arsen Karimov. Eşken almalarga, gübelekte kar yava.
Әйгәнерім нишләвең бау, ашығасың пайларға. Әлігіне кірген идек, шау шәшәклі язларға. Шул шәшәклер қой арада, әйләнділер алмаға. Әлігіне кірген идем, шау шәшәклі язларға. Шул шәшәклер қой арада, әйләнділер алмаға. Шул шәшәклер қой арада, әйләнділер алмаға. Тапшыруыбызга килгән котлау хаты бүгенгә менә шул иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, сездән дә мотор тәбрикләү хатларын Саба дулкыннары телевидениесының җырлы бүләк тапшыруына көтеп калабыз. Языгыз, бәйрәмнәрне бергәләп үткәрик. Бүгенгә инде тапшыруларыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән саубуллашабыз, ялларыгызны күңелле үткәрегез.